Раббы минем көтүшем, ул мине мохтаҗлыкта калдырмас. Мул куй үләнле болыннарда йөртер, талгын сулы елгалар буенда ял иттерер. Җаныма ныклык бирер, үз исеме хакына мине хак туры юллардан җитәкләр. Караңгы үзәнгә барып керсәм дә, хәвеф-хәтәрдән курыкмам, чөнки янымда син бар. Көтүче таягың вә юл таягың кулыңдадыр, шуңа күрә җаным тыныч минем. Дошманнарым күз алдында син миңа табын җәйдең, башыма хуш исле май сөрттең, мөлдерәмә тулы минем кәсәм. Шулай, синең игелегең, мәрхәмәтең, хәятым дәвамынча мине җитәкләп йөртер. Раббы йорты гомер бакый минем йортым булыр.